Гөлназның матурлыкка тартылуы табигыйдыр. Алабуганың культура агарту училищесының режиссура факультетын тәмамлаган кыз кичкенәдән чәчәкләр дөньясына гашыйк. Әнинең ихатасында бер генә сукмак бар иде. Калган бар җирдә чәчкә гөлләр елмая иде ди Гөлназ. Çiçeklerini yaratım indi benim eniden küçükler diye koydum. Çünkü bizim eni kişilerden indi biz üskende. Ana üyünde de güller kutlaydı tersetübe. Boğçası çok çiçekler vardı. Beyrem tügül mol her bir kişiye çiçek buketi beylem böyle gitterge yarataydı. Моннан 12 ел элек шушы авылда шәхси йорт сатып алган Гөлназ. Иске сарай мунчаларын сүтеп, алар урынында бакча ясаган, берсеннән-берсе мул уңыш бирүче агач куаклар утыртып, 50 төрдән артык чәчкә үстерә ул бүген. Шия, шомырт, крыжовник, карлыган, камырлык, груша, зелпе, виноград һәм башка куак агачлардан быел да мул уңыш алган. Ландшафтный дизайн дип аталайын дурсын әйтсәк, үзем уйлап яки күрәм инде сәхифәләрдә, контактлардан иләрдә, кешедән ишетәм, шуларны тормышка ашырырга тырышам инде. Гөлназ ихатада һәр эшне улы Самат белән бергәләп эшли. Ясалма күперчек, агач тегермән һәм башка агач җайланмаларны Самат мәктәптә хезмәт дәресендә ясаган. Мен 6 класста укыйм. Мен неме һәр вакыт булышам. Төрле әйберләр технология дәресендә ясыйм. Менә күперне ясаган идем. Һәм мельницаны. Икенче елны мен хочу ясарга зур теплицаны, неме һәм беседканы. Икебез чәй эчеп утырырга. Гөлназ алга таба да ихатадагы һәр урынны үзенчәлекле ландшафт дизайн белән бизәргә уйлый. Ишек алдындагы композицияларның һәр кайсы үзгә итеп эшләнгән. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.